кешеләргә үпкәләмәскә, ачу сакламаска, дөньяның матур сыйфатларын да күрә белергә кирәктер. 18 яшьлек Гөлназ бераз бер катлырак иде, максималист иде, дөнья аның өчен ак һәм кара гына иде. Ул вакытта Гөлназга әйтер идем, дөньяның башка матур төсләре дә бар. Аңа менә яши генә төшенәсең икән. Бәлки ул вакытта 18-17 яшьлек вакытта бөтен кеше шулай максималист була торгандыр ул. Кешеләргә үпкәләү андый сыйфатымда бар иде. Кешеләргә үпкәләмәскә, ачу сакламаска, дөньяның матур сыйфатларын да күрә белергә кирәктер. Мин аңа менә яшереп әйтмим, мин аңа 40 яшьтән соң гына төшендем. Хәзер мин ничектер дөньяның матурлыгын күреп яшәргә өйрәндем. Югары уку йортына кергәчтендә физкультура дәресләреннән кача идем. Ничек шулай эшләгәнмендер? Хәзер генә аңладым, сәламәт яшәү рәвеше кирәк икән. Әгәр дә син хыялланасың икән инде, шул хыялыңа тугры булып, матур иттереп, шул хыялыңа таба атларга кирәк. Ләкин бер нәрсә бар, кешеләрне рәнҗетергә ярамый. Хыялыңа тормышка ашырам дип, әйтәләр бит әле, кеше өстеннән, кеше башыннан йөрергә ярамый. Һәр вакытта да теләсә нинди ситуациядә кеше булып калырга кирәк.